Миңа пряник бермәссез микән? 2 кило гына калган иде. Бәлки бөтен килеш алырсыз. Бүтән килеш кило ярым җитәр. Ярый. Нәрсә уса алдыңмы? Иә, алдым. Киттек. Әле генә кайткан идек, инде китәргә вакыт. Тутыр әнкәй бәрәңгене безгә бер-ике капчык. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Кәбістә bir әле bir алып китик кабакта. Тагы нәрсә дип сорама, безгә барсы да бата. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Тутыра күр тутыргына итләр дә кирәк әйдә. Җаең булса биреп җибәр, бер 15 күкәйдә. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт яусын, бездә бит буш килмәдек. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник. Алып килдек әнә сиңа кило ярым перәнник.